Сәлемді сағындым, алыста хәзер син, төшемдә күрдем, бурышлы сиңа мин. Аралар безде айырады, көннән төн сынатады. Ауыр синсез жаныма, һәр вакыт син йөрәктә. Сине яратып мин яшим, синсез каратын күңелдә. Синсез ничек буларым, һәр вакыт син минем тәрәктә. Синдә ин улкан дәрәҗә, ничек пәйгамбәр өйрәтте. Эш кайта син сөекле, синен ризан җәннәт ашкышы. Безгә тәрбия син бирәсен, ашатып эчереп үстерәсен. Кайгыдан, елаудан саклап, коры яхшылыкты сайлап. Бурышлы бала әмәсенә, бөтен зәт өчен бурышлы. Онытпа әмәнде үскәндә, ул синең беренче асылы.